оныгы мөхтәрәм шәех Абдурраззак Абдурахман Саади хәзрәтләре бергәләшеп менә шушы Пәйгамбәребез салләллаһу алейһи вә сәлләмнең сакал шәрифен, салават шәрифәләребезне әйтеп, мөхтәрәм Президентыбызга һәм бөтен Татарстан иман әһеленә тапшырабыз. Аллаһу әкбәр, Аллаһу әкбәр, лә илаһә иллаллаһу, валлаһу әкбәр, Аллаһу әкбәр, вә лиллаһил хәмд. 110 елдан бирле Уфада сакланды. Анарга кадәр Истанбулда 1905 елда мөфти Мөхәммәдьяр Солтан хәзрәтләре кайткан вакытта ул замандагы бөтен җир йөзендәге иман әһеленең хәлифәсе Солтан Абдулхамид хәзрәтләре илебездә, Русиядә яшәгән мөселманнарның иманда, исламда ныклыклары, Аллаһның динен саклауларына исе китеп, шушы сакал шәрифне тапшырган иде.